Сәлем, дусларым. Мин Юлбарыс. Исемем Рамай. Мин дә сезнең кебек үк күп әйберләр белән кызыксынам. Минем дусларым да бик күп. Бүген миңа кунакка эт килде. Сәлем, дустым. Сәлем, Рамай. Ничек хәлләрең? Тамагым biraz ортып тора. Нәрсә булды? Юка киенеп йөрдеңме әллә? Әйе шул. Урамга чыкканда шарфымны бәйләргә оныттым бит. Алай булгач, мин сине бүген баллы конфетлар белән сыйламыйм. Нишләп? Чөнки авырганда күбрәк җиләк-җимеш, яшелчәләр ашарга кирәк. Менә нәрсәне мин сиңа бүген авыз иттерәм. Бу нәрсә? Үзе түгәрәк, күкәйгә дә, бәрәңгегә дә охшаган. Әллә беренче күрүеңме? Әйе. Бу киви. Хәзер мин аны юып, кисеп алып киләм. Кызык, аның тәме нинди икән? Менә. Үзе яшел, орлыклары карай төстә икән. Әйдә, бергәләп ашыйбыз. Тәмле җиләк икән. Әйе, киви бик тәмле һәм бик файдалы җиләк. Ул С витаминына бай. С витамины авыруларга каршы торырга ярдәм итә. Сәламәтлегең ныгысын, дустым. Рәхмәт. Хәзергә без сезнең белән саубуллашабыз. Безгә кивины ашап бетерергә кирәк. Сау булыгыз. Сәламәт булыгыз.